أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Әссәламү алейкум вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Хәерле көннәр. Аллаһ Субхана Тәгалә хәерле тормышлар насыйп итсен. Ил-көннәребезгә тынычлык, гаиләләребезгә бәрәкәт, тәннәребезгә сәламәтлек, күңелләребезгә иман нуры белән нурландырып, хакыйкый рәвештә Аллаһ Тәгаләнең сөекле куллары булуыбызны насыйп итсен. Чөнки Аллаһ Тәгаләнең сөекле кулы булу Аллаһ Тәгаләнең хозурында шатланып, кыямәт көнендә дә басып тору һәм инде аның олы бер рәхмәтенә, җәннәткә ирешү. Без шуны беләбез, Аллаһ Тәгаләнең сөеклеләре булу. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу Аллаһ Тәгалә күрсәтә дә әнә Ва лакум фи расулиллаһи усватун хасанатун Пәйгамбәр Мөхәммәд саллаллаһу алейһи хәерле бер үрнәк бар ди. Мән ютигыр расул, мән ютигыр расул факад атага Аллаһ. Әгәр дә сез пәйгамбәрегезгә иярсәгез, ул вакытта Аллаһ Тәгаләгә ияргән, ягъни Аллаһ Тәгаләгә итагать кылган булырсыз ди. Кул ин кунтум тухиббун Аллаһ фаттабиуни. Аллаһ Тәгаләнең сөекле бәндәләре буласыгыз килсә, миңа иярегез дип әйт, я Мухаммад ди. Расулуллаһ саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә Аллаһ Тәгалә әйтә. Шуңа күрә без анарга иярәбез, аның сөннәтенә ябышабыз һәм аның шушы булган әйткән сүзләрен колакта тотабыз. Нәрсә ди Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм? Әл-иману ас-сабру вас-симаха. Ягъни иман күрсәткече, иманның төшенчәсе нәрсә соң ул дигәндә, сабыр булу һәм йомшак, юмарт булу. Әс-сабру вәс-симаха. Ягъни адәм баласы нинди генә авырлык килсә дә, нинди генә хәлләргә төшсә дә, ул сабыр булып калырга тиешлекне белгертә. Чөнки Аллаһ Тәгалә әйтә: "Фәсбиру ва сабиру." Сабырлыкны алдыгызда тотыгыз, сабыр булыгыз. Күңелегездә сабырлыкны тотыгыз һәм шуңа омтылыгыз, сабыр булырга омтылыгыз. Инналлаһа мәәс сабирин. Аллаһ Тәгалә аларны үзенә якынайта ди. Аллаһ Тәгаләнең иң якыннары булган, ул да булса сабырлар, сабыр булган бәндәләр. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм дә әйтә, әл-иман ди. Иман ул ди. Әс-сабр вә симаха. Иман ул сабыр булу һәм йомшак, юмарт булу. Адәм баласы нинди генә бер-бер хәл килеп чыкса да, бәргәләнә торган бер гадәте бар. Моны тизрәк эшлисе килә. Кечкенә бала инде тизрәк мәктәпкә керәсе килә. Без аны беләбез. Мәктәптә укый торган бала тизрәк укып бетереп эшкә тотынасы килә. Эшли торган бәндәнең тизрәк пенсиягә чыгып аннан соң рәхәттә утырасы килә. Пенсиягә чыккач, Ат кире балалар бакчасына кайтсаң әйбәт булыр иде дигән фикердә була инде аннан соң. Ягъни кире шушы бәби булып утырсаң, яшь булып утырсаң хәерле булыр дип. Кеше ашыгучан. Бер-бер эшкә тотынды исә, аның тизрәк нәтиҗәсен күрергә ашыга. Исламда да шулай ук. Дога кылды да шундук догасыга җавап килүен көтә. Аллаһ Тәгаләгә мин дога кылдым ди. Кайберләр әйтә, шундый-шундый хәлгә төштем. Аллаһ Тәгаләдән сора дисең. Сорадым инде, ди, ике тапкыр дога кылып карадым, булмады, Аллаһ Тәгалә җавап бирмәде. Тукта, ашыкма. Аллаһ Субхана Тәгаләнең догасы яки шундук кабул ителер, яки бераздан соң Аллаһ Субхана Тәгалә кабул итәр догаңны, яки кыямәт көненә калдырыр. Кыямәт көнендә шушы дога бәрабәренә синең барлык ниндидер булган бер гөнаһың чистартылыр. Шушы дога бәрабәренә. Ул миңа дога кылган иде, мин догасына җавап бирмәгән идем. Ни өчен догасына җавап бирмәдем, ди Аллаһ Тәгалә әйтә, чөнки ди, аның гөнаһысын кыямәт көнендә чистартыр өчен. Бер дога күпме гөнаһыңны чистарта, белмибез, Аллаһ Субхана Тәгалә белүче. Шуңа күрә фәәксиру күбәйтегез, бик күп-күп тапкырлар күбәйтегез, әйтегез, ла хауля ва ла куввата илля биллаһил галиил газыйм. Аллаһ Тәгаләнең көч-кодрәтеннән башка бернинди көч-кодрәт юк. Ул галидер, ул газамәтледер дип, шушы сүзне бик күп-күп тапкырлар кабатлагыз ди. Әксиру ди, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи әйтә. Сабыр булыгыз. Аллаһ Тәгаләнең көч-кодрәтеннән башка бернинди башка көч-кодрәт юк. Беркем дә сезгә авырлык китермәс, Аллаһ Тәгалә җиңеллек китергән булса. Беркем дә сезнең тормышыгызны җиңеләйтә алмас, Аллаһ Субхана Тәгалә сезне имтиханга, сынауга төшергән булса. Барыз бөтен нәрсә дә Аллаһ Тәгаләдән генә. Ла хәүл вә ла куввәтә илля билләһ дибез. Аллаһ Тәгаләдән башка безнең тормышыбызны үзгәртерлек дәрәҗәдәге, безгә ризык бирер дәрәҗәдә, безгә ниндидер бер яхшылык эшләү дәрәҗәсендә, сынау дәрәҗәсендәге ниндидер бер көч, куәт юк Аллаһ Тәгаләдән башка. Ул гына безне йөртә. Сабыр булабыз. Рәнҗетсәләр дә сабыр булабыз. Ни өчен? Пәйгамбәребез саллаллаһу безгә бу мәсьәләдән әйтеп куя. Аллаһ Тәгаләнең иң догаларны кабул итә торган кешеләренең берсе рәнҗетелгән кеше, мәзлум. Кешене рәнҗетә күрмәгез ди. Ә үзегез рәнҗесәгез берәр кешегә гафу итәргә тырышыгыз.